миңа бирделәр ди фәлән миллион. Ну, нишләтим аны? Ну, Әлиф миллионнан шыққан әйбер түгел. Аны бүтін кіші біле. Мен ауылда шундай фикер ишеткәнем бар, менә балалар укырга керәләр дә беренче курска, беренче татыйларына ел итәргә кайттуга, инде урысча сөйләшеп кайталар. Бу нәрсә дигән сүз, минемчә, менә ниндидер шундай прививка бирелмәгән, үзеңнең мәдәниятең белән горурланырдай. Ниндидер прививка ясанылмаган. Ниндидер шундай эчке кимсенү яшәп килә. Әйе. Шуңа күрә мин киресенчә барлык өметне шәһәрдә дип уйлыйм. Ниндидер шундай сәер бер тарихи сәбәпләр аркасында без бүген белгән татар бию дип атала инде. Ничектер минем биючи күңелем, просто кеше күңелеме ул биюне бик кабул итеп бетерми, дөресен генә әйткәндә, чынлап та. Әле биюдән бигрәк костюмы да аны. Халык биюләрдә минемчә үле. Бүгенге көндә ул үле музей сәнгать. Монда сайлау мөмкинлеге юк. Син тере сәнгать таләп итә икән синең җаның. Бары тик заманча сәнгать. Халык биюләре дә заманча була ала, дөресен генә әйткәндә. Менә мин була ала, әлбәттә. Чөнки алар заманча булган бит. Бер 60 ел элек алар заманча бию булган. Алар халык биемәгән. Аларның ниндидер менә Гайтагиров таланты, Гайтагировның сәләте, шулай итеп матур айтып, бизәп, шундай ясалма күренеш ул. Миңа калса, менә рухи сәламәтлеккә беренче адым ул үзеңнең кем икәнеңне белү. Уңай якларында һәм тискәре якларында. Бездә ул бар, без теге тискәре яктан куркабыз анда. Спектакльләрдә тискәре як чыкса, яки бер әдәбиятта безнең тискәре як чыкса, без шундук үпкәлибез ул авторга. Ул дөрес түгел. Син әгәр дә чынлап та тере милләт буласың килсә, тере кеше буласың килсә, син кыю үзеңнең кимчелекләреңне дә һәм горурлыкларыңны да белергә тиеш. Ну, без барыбыз да хыялланабыз Татарстанның ниндидер шундый алдынгы бер республика булуын, ничектер теге эшмәкәрләргә дә кулай җир дип күрсәтәсебез килә, теге IT юнәлешләрдә дә. Менә шулай күрсәтәсе килсә, безнең сәнгатебез дә шундый булырга тиеш. Бик алдынгы. Чөнки айтишникларны күз алдына китерсәк, алар яшьләр барсы да. Алар алдынгы карашлы яшьләр. Аларга кызганыч ки, чит ил айтишникларына, гомумән айтишникларга җыр бию ансамбле яки мондый сәнгать кызык түгел. Артта калган сәнгать кызык түгел. Кызык булса да ул теге ни экзотика кебек, ну бер карарлык. Яңалык юк. Яңалык булырга тиеш. Ниндидер карап аңларга ниндидер көч таләп итә торган сәнгать тә булырга тиеш. Чөнки ул безне тере республика, тере регион итеп күрсәтә, алга бара торган итеп